Selam dostlar. Biz bugün qonaqda Rinat Galiaqmetov, Tatar malay, birinchi Tatar blogeri. Biz bugün onun bilan әңгәмә quramiz. Hayırlı günler dostlarım, motorlarım. Sen kadrda meni so'rab qo'ymading. Ilgari Tatar malay, ham hozirgi Tatar malay o'zgarishlar sezam o'zingda. Hali bitimda oilam bor, aymi? Xotinim bor, endi bola o'qituvdaymi? Ilgari Tatar malay ham hozirgi Tatar malay nasas bo'yorlar. Endi fikrlaring olmasındami sening? Endi o'zgarishlar sezasizmi o'zingda? Так, бик кызык сорау. Әйме, чынлап та менә әле бу сорауны миңа биргәннәр юк ие. Үзгәрде. Элекеге татар малай әзрәк юмартрак, вакыты бар иде аның, тегендә барга, монда йөргә, ул теге шундый мобильный идеме, кайда тели шунда йөри иде. Хәзер кызганча каршы гаилә булгач алай йөреп булмый. Шуңа карамастан шундый теге бер официаль мероприятияларны, блогерлар кичәсе булса күршегә тырышабыз. Бер выступление булса, урын табып күршегә тырышам. Хәзер гаилә белән булгач, ял итәсе килә авылда, алла кайтып китәсе килә рәхәтләнеп. Шуңа күрә буш вакыт үземә күбрәк битерәм дип әйтимсең инде, гаиләмә күбрәк айрам. Булай теге моральный яктан, психологик яктан шундый ук татар малай, ничек әйбер, әзрәк тазарган инде. Бер 20 килограммга тазарган татар малай. Тазардым, анда проблема түгел бу. Булай шундый ук фикерләре белән, үзенең эмоциялары белән шундый ук татар малай. Гади, чын күңелдән сөйли торган шундый ук. Теге вакыт юк дигәннән, чыннан да теге элегрәк битнесен районнарга да йөридергән, шәһәргә йөридергән, төрле чараларга сине еш күрәдергән, хәзер бит димәк бик нык азайган. Ну, әле пандемия вакыты өчен теге гаилә булгач куркыта, чакыралар, куркыта, кеше күп булганда дип менә шунда карамасам, менә соңгы тапкыр мин бардым, Шаяр РТ булды безнең, анда мин жюридә идем, мин анда куркмыйча бардым инде, алда утыргач, маскалар киеп. Бу татарча КВН инде. Булай куркыта инде йөргә, пока гаилә булгач, пока пандемия булгач, шуның өчен инде. Булай алай берсә киләчәктә планнар бик зур, йөргә, сәяхәт итәргә, сезнең янга кунакка кайтырга, килергә алай берсә. Алла берсә яшь үзеңә киләчәк татармы? Илем диде. Алай берсә. Менә КВН дигәннәр инде расында без шуны әйтеп киткәнбез икән, әйме? Сорап белмичә алмый. Бу әзерләнгән сорау түгел бу. Анда килеп туган, әйме? Бу татарча юмор хәзер теге нинди уровеньдә бармы теге, чыннан да юмористлар яисә юкмы? Әсеңме? Кемнәр иң беренче, әле бит ул татар дөньясында яшәргә кирәк, андый мәҗлесләргә йөрергә кирәк аңлар өчен, әйме? Мин 2016 елдан жюридә. Демәк инде һәм 4-5 ел була миндә, әйме? Мин күрәм юморның артканын, киңәйгәнен, кеше әзрәк уже үзен иркенрәк тота, әйме? Элегрәк авыррак иде ул, әйме? Теге без карыйбыз, үзебезне тынычландырып, пока только зарождается, пока учимся дип. Хәзер югары дәрәҗә дип юмор әйтә алмыйм, ләкин атлап барабыз. Һәр ел сайын яңа адым итеп басып бар кызык командалар, әйме? Елап көлә торган, мин елап көләм, әйме? Мин прям любимчиклар даже бар, алар мин вообще, то есть бар үсәләр и не для галочки. Бар андый командалар күреп торасың теге. А сейчас в основном видно, что стараются, аларда заложили зерно, вот лидерство теге, алар хотят вы җиңәргә, это престижно становится. Элегрәк тегләй генә теге. Команда җыялар, алар как будто сөгенеп әйтмим инде. Запикаешь, әйме, шул сүзгә на ти дип. Шуңа хәзер уже молодцы, короче. Хәзер уже сен кил, пора, сам удивишься. Сыйфаты да бар, теге. Сыйфаты мощный. Татарча юмор эшләп буламы соң хәзер? Татарча юмор бармы? Анда даже ниже пояса прикол. Анда беләсең, анда супер анда. Мәсәлән, Зәйдән команда бар, әйме? Зәй әбисе. Әйме? Күргәндә бармы? Мин анда әйтәм, бу Зәй әбисе булган бу дим. Менә видишь, монда даже команданың исеме шундый. Шундый подоплёка белән, кызык подоплёка белән, әйме? Зәй әбисе. Так что Зәй әбисе булган. Бөтен әйберне соблюдать итеп, әйме? Матур итеп әйтәсең. Матур итеп, и смешно, и думаешь, Так что, классно. Хәбитне безнең татар телен год родного языка дип объявили, 2021 елда. Син бит блогер, әйме? Теге иң беренче татар блог алып бара башладың, әйме? Хәзер вакытта менә татар теленең кеше кызыкмы ул? Татарча блог алып бару, әйме? Һәм гомумән син рус теленә күчәсең килмәме? Русча блог алып бара. Беләсеңме? Беренчедән мин уйландыра нишләп аны элегрәк ясамаганнар, әйме, андый годны. Ул гомумән
гомер буе булсын год татарский Ел сайын болады. ел сайын болады ул. Аннан соң менә татар дөньясында чынлап та менә татар теле аралашкач, татар дөньясында булыр өчен аның белән яшәргә кирәк, әйме. Чөнки мин блогер булмаганда мин уйламыйдырым. Онда мәсәлән теге уйламыйдырым, шундый менә организациялар бар, әйме. Идел яшәр үзәге, әйме. Алар татарлар белән эшләр. Татар форум, менә бу татар КВН. Аны ул дөньяга шумыйчы, син аңлый алмыйсың ди нәрсә бар икән. Уже шумгач аңлый аласың. Бар икән шундый кешеләр, ул теге дөнья белән яшиләр, алар нәрсә тырышалар, эшлиләр, әйме. Шуңа күрә хәзер әле менә плюс, менә мин блогер, әйме, без күбәйбез, татар блогерлары, biz татар блогерлар акча эшли башлыйбыз. Акча эшли башлыйбыз түгел, акча эшләргә өйрәнәбез. Ул зур этәргеч, чөнки күп менә әйберләр бетә, чөнки анда акча эшләп булмый, типа, ну, приходится икенче эштә эшләргә, потому что монда акча эшләп булмый. Хәзер акча эшләп була, татар блогерлары арталар, үсәләр, тырышалар. Бу бик яхшы. Теге, чөнки бүтән кеше акча эшли белми, менә әкрен генә без эшли башлыйбыз, безне федеральный компанияларда күрәләр, әйме, теге реклама ясарга, ул безгә почетно. Мәсәлән, анда исемнәр әйтмим инде, но федеральный компания бездән алалар реклама, это круто. Татар телендә реклама бирәсәр килгән. То есть алар заинтересованы, чтобы национальная тема была вот на национальном языке. Әле капчыкта әйтәсең, реклама куям только на татарском языке. Нам только и надо на татарском языке. Әйтәм, все отлично. Конечно, алар үзләре заинтересованы. Именно рус телендә дигәндә безне танытасы килә, әйме. Танытасы килә, мәсәлән, Россия буенча, дөнья буенча, но алар телендә сөйләшергә кирәк. Менә татарларны танытыр өчен бит миңа русча сөйләшергә кирәк, безне танытыр өчен, әйме. Шуңа күрә кайбер проектларны башламакчы булам, алар бәлки рус телендә булалар. Ну, кеше мине аңлалар, мин аны из-за того, что типа там татарча төшәсе килми, безне танырлар өчен, безне танырлар өчен. То есть не ради хайпа, а ради того, чтобы про нас татаров узнали. Мин шулай калам татар малай. Ну, бер проект, бездә бит илдә бит бар бит теге татар телен, рус телендә күбрәк сөйләшә, күбрәк аңлыйлар. Күбрәк кеше белсен өчен күбрәк аңласын. Минем планнарым, мәсәлән, менә сөйләп киткәнем татарскую кухню, әйме, готовить әзерләргә, ну, рус телендә. Рус телендә эшләргә. Танытыр өчен, менә безнең карагыз, менә безнең татар, ну, бу татар милли ризыкларын кешеләр була инде. Ну, рус телендә инде, чтобы бүтән кеше белсеннәр дип. Это один из таких мыслей проектов. Так что ул теге планда бар күчәргә, но в целях танытыр өчен. Ишетем бармы фикерләйм кешеләр. Алар әйтә татар теле белән, татар контенты белән үсе булмыйдылар. Булды. Менә шуңа күрә бу сорок килеп тудым инде. Менә мин күптә кылмам, сөйләшкәндә шундый сүзләр ишетәм. Татар контентына булмыйда анда теге, тем более YouTube табылмый. YouTube инде ул теге рус телен теге продвигайта, англис телен продвигайта, ул татар телен вообще белмиде ул нәрсә икән. Шуңа күрә теге кызык миңа теге менә татар теле белән татар контенты белән именно теге үсеп буламы? Танылып китеп буламы? Танылып китеп буламы? Кешегә күрсәтеп буламы теге? Менә сорауыңны аңладым. Сорау бик кызык. Мин ни өчен YouTube'та именно бу проектны ясамакчы булам, мин рус телендә. Шуны аңлап, бар шундый менә социальный челтәләр. Менә монда точно аны карыйлар татарча, Instagram'да күп кеше карый. Но YouTube'та аны карамый нигәдер, әйме. ВКонтакте'дә укый алалар, Одноклассник'та карамыйлар. TikTok'та мәсәлән тоже YouTube'та кебек бара. Татарча авыр бара, но русча татарлар турында сөйләсәң, әйбәт бара. То есть монда все-таки теге зависимость от социальных сетей. Ул танылып китеп була татар телендә. Но тырышырга кирәк. Мине күп тырышырга кирәк. Яшәргә кирәк, менә ул теге яратырга кирәк. Мин бит үзем дә гел әйтәм. Мин иң беренче татар телен бик начар белә идем. Авыр иде. Хәзер рәхәтләнеп фикерне, словарный запас. Дөресен әйткәндә, миннән дә күбрәк белә. Мин кайбер сүзләрне әле бетермим теге. Татарчасын. Тәрҗемәсен проект дигәннәр инде теге симена яра берсен әйттеген дейме теге русча анда проект булып барасы. Менә хәзер менә нәрсә эшләгәсе исәп бармый. Именно нәкъ менә татар телен таныту өчен. Чөнки без элексине күрәдек теге районнарда йөри дигән инде теге кешеләр турында сөйли дигән әйме. Кадәр бар инде чаралар бар инде әйме. Хәзер менә нинди фикер синең теге нәрсә эшләргә кирәк дип Хәзер беләсеңме, гаилә булгач әзрәк нәрсәгә акцент ясыйсың килә дип әйтәсең килә. Менә гаилә булгач әзрәк гаилә белән буласы килә. Шуннан тыш чыгып китеп булмый, теге шу пандемия вакытында булгач, әле кышыда килеп җитте, пока ул рамкалардан чыгып булмый, пока гаилә. Ну, чыгып китәсе килә в плане того, в плане контента. Шулай ук авылларда чырып йөрисе килә, шулай ук кызыклы кешеләр турында сөйлисе килә. Мәсәлән, синең кебек, синең проект турында әнә теге ул куйган
подводный лодканың әйбері шундай персонажлар турында сөйлескісі келе әйме. Булмасын ул зур ролик, булсын ул кыска гына, но шундай кешеләр бар икәнен. Ул теге бәлки телевидениега кызык түгелдер ул, миңа кызык, кешегә гомумән кеше дә ярата ул андый контентны кеше турында сөйләгәндә. Күптән түгел мин бер пост куйдым. Пост дип копипаст. Аны бер гәҗиттә акылышта пост чыкты ул, миңа актуальныйда чыкты ул, мин аны үземә чыгардым. Перепост ясадым. Үземнең текст белән аларның текстына кертем. Анда бер малай теге яңгыннан кешеләрне коткарды инде. Мин ни өчен аны ясадым? Карыйм аны мәсәлән анда просмотрлардан 5000, 10000 әйме, бөтен кешегә җиткерәсе килә. Мин куйдым 50000 просмотр. Кешене күрәләр, комментарий позитив. То есть менә шундый кешеләрдә турында сөйлисе килә теге. Үзем тапмаган инде менә теге репост алып менә шулай теге кызыклы кешеләр турында. Менә мин нәкъ шуның турында менә сорыйсым килде әйме. Ни өчен син бит менә подписчикларың теге күбәйме? Теге ничә 180 мы? Юк, 140. 142. 142 мең әйме. Юк, зур бит инде бу. Бик зур. Татарча контент ясаучы блогер өчен әйме 142 мең подписчик бу бик зур әйме. Һәм теге андый блогерларның миссиясы да булырга мөмкин бит менә теге. Бик дөрес. Танылып бетмиләр әйме, кай башка җирдә әйме. Шушы блогерлар турында сөйләргә кирәк. Бик дөрес. Бирә пока коллар җитеп бетми. Бу менә беләсезме, Вдудь бар бит инде, Вдудь. Аның да миңа постлары шы, ул үзе турында вообще сөйләми. Ул теге хэштег куя да, и бер кеше турында сөйли, бер ситуация турында. Минем шундый ук буласы килә. Но үзендә онытмасыннар дип. Аннан соң беләсеңме, мин күбрәк бит зур видеолар куям, әйме. Ул бик авыр зур видео куеп, 10 минутлык әйме, шуны Инстаграмда 20 карап утырсыннар. Бит авыр менә син. Карыйлар киресенчә. То есть это я к тому, что мин долго к этому шел, озак моңа бардым, 20 карап утырсыннар өчен. Кеше бит ирәнгән теге, карады, китте теге. 15 секунд, 1 минут, а монда 10 минут алар карап утыралар, комментарий язалар. То есть мин моны уйлап уже этот, шуңа күрә видео начал делать, кешеләр карасыннар дип, өйрәнсеннәр, татар малай ясый икән, значит ул тырыша сыйфаты ясар, һәм ул озак. Шуны карый, шуңа күрә теге. Бүген әгәр әйбәт фурсла барам теге 10 минут буе кеше карап утыра икән Инстаграмда, әйме, димәк син бит инде ТК блогер. Конечно, это димәк син теге кешенең вот именно то, что тут не просто пост и лайк, а тут уже этот осознанный карарга целый 10-минутный ролик, это то есть или шер шулай алпышав просмотр. Син бит димәк бу теге дөрес әйткәндә уровеньга бару өчен бик узак килдең. Бик дөрес, Инде ничә еллар узды бит инде. Аннан соң теге постлар язганда да кеше укымый, наверное, большие посты. Мәйтәм, мин кешене өйрәттем укыр өчен, мин аны шуңа язам зурны. То есть самая фишка то, что мин гадителдә язам, ишин күңелдән. Кеше миңа әйтә, вот менә бер сулышта укып бетердем, җиңелчә яздың, теге бик авыр сүзләр кертмичә теге. Карамастан, ләкин мөрәҗәгать шу сүзләрне просто простота. Шу кеше ярата теге гадилек менә. Җиңел укырга. Бүтән кеше бит менә без телевизор карыйбыз, радио, телевизор әйме, алар кайчакта аңлап булмыйсы сөйләгәннән. Син үзеңне теге үзеңне кимсеткән кебек. Нәрсә сөйләр булар теге авыр сөйләшәләр. А мин җиңел сөйләшәм, как простой парень. Мин геләне беләсең, ни теле әйтәм. Татарский гопник теле. Татар гопник теге. Гади простой телдә. Рус сүзләренә кеткән булам. Сорауга җавап биргәндә Сугын сүзләрен теге әзрәк кысып, нитеп әйткән буласың, үзең әллә тапшыруда катнашасың теге сугын интеграция. Абзый дигән. Нормальныйсың бу. Беләсеңме? Син бит үзең әйтәсең, татар теле дип, татар блогер үзең маншисыз гында. Менә ул абзый дигән тапшыру иде, әйме. Анда дөрес әйткәндә андай сугын сүзләр мин үзем бик кулланмыйм, чөнки анда прям ниже плинтусы теге, анда укысыңлар. Анда башка катанда. Мин егетләр белән килештем, әйтәм, әйдәгез катнашам, специально укымадым, чөнки мин укыган булсам мин беренче. Мин катнашмасын инде. Мин катнашмасын. То есть камера, мотор и все, мин укый башладым. Теге беренче дубльдән шулай мотор итеп сүгенгәндә бер сүз юк. Теге в этом ничего плохого нет. Когда по делу и красиво можно. А инде кирәк вакытта син инде. Кирәк вакытта. А былай мин сүгенмим. Аннан соң дөрес әйткән сүгенмим, сүгенгән кешене яратмыйм. Чөнки теге юморда кебек, юморда сүгенәләр икән, димәк алар не может что-то придумать, и алар сүгенә алар, чтобы типа было смешно. Шуңа күрә мин против сүгенү. Мотор итеп можно. Нинди булса барар, шундыйрак проект булачак исәбепме? Бар, андый исәп бар. Зур проект бейтим теге, зур уровеньдә шоу теге, 3 камера булсын. Бар, брат, бар. Аннан соң менә әле без булганда татар блогерлар менә бөтен шул сорый, нишләп Ринат теге школа блогерство ясамыйсың, әйме? Мин аны ясыйсы килә,
ну ясагач сыйфатлы ясасы килә. Сыйфатлы ясагач расходы тегесе монсы, анан соң килеп чыкмас, анан соң мин хочу аны мәсәлән бушка ясарга. Бушка булгач ул кайбер чакта, ну, аның, как сказать, кайфы бетә, потому что кеше аны аңламый, не поймет, что когда, то есть тому то, что когда ты акчага ясаганда, сен аның кадерен беләсең, башка кеше кадерен белә, акча түләп өйрәтерлек булгач. А булай бушка дисәң, ул аңа вот так вот будет относиться. Шуңа күрә килмиләрдә теге фотофон мөмкиннәр. А охота сделать бушка теге белгән фикерләр белән бушка теге бүлешәсе килә. Менә андый проектны ясасы килә, бер шоу, прям реально шоу әйме? Бәлки 2нче елга беренсе килеп чыгар. Бу ашау пешерүдән башка. То есть бар андый фикерләр, вообще желание бешеное, менә вообще бешеное. Быел булырга тиеш, мин даже монтаж ясау өчен таптым. Ул теге аннан соң таптым. Ул төшерә, яны квадрокоптерда бар, минем белән ауларда йөрүшен. Аннан соң пандемия сукты, җәй көне без бер җиргә бармадык. Менә син бер сүз ышкындырдың әйме? Җавап биргәндә әйме? Татар блогерлар белән акча эшләргә өйрәнә башлады, димме? Әйе. Акча эшләп буламы соң? Акча эшләп булам. Акча эшләп була, ләкин күп мөрәҗәгать итәләр теге рекламалар белән, төрле шундый бартерный схемалар белән дип әйтгәндә. Беләсеңме, соңгы, наверное, 2-3 ай вообще бик күп, возможно, беләсеңме белән связано, әйме? Төрле гәҗитләрдә чыгабыз, журналларда топлар чыгаралар, әйме, там, анда Казань Фест, Бизнес онлайн, әйме, теге, төрле журналлар язалар безнең турында, әйме, там, какие-то вопросы, интервью. Бу инде блогерлар рейтингында Татар малай да гел булып тора. Әйе, да, шул там. 3нче урынмы по подписчикам, 2нче урынмы, теге, монда комментарий биргән, монда комментарий. Бөтенсе влияет. Теге ул татар журналларында гына түгел, рус журналларында чыккач, уже кешеләр кайбышта даже язалар. Менә без шунда сезне күрдек, котлыйбыз, там 3нче урын алу белән мәсәлән теге бер топта. Да, менә шул реклама белән мөрәҗәгать итәбез. Аннан соң элегрәк мин, ну, тегенчектер не то что относился как-то к рекламе, теге, икенче иде минем концепция. Типа Чырдың рекламаны как реклама и все. А хазер стараюсь уже более естественно, более шын итеп әйме, более дружелюбно, более по-простому чырга. Теге одище, теге менә вот прям вот теге. Үзеңә кирәк булган әйберләр турында дип әйтгәндә. Әйе, то есть вот 90% обычного типа берер ТЗ, техническое задание, 90% мин не по ТЗ делаю, мин делаю как я хочу. То есть меня берели примерно, этим давайте меня шулай шлик. О, ну давай как ничек-то лисинг. То есть и шул, мин бит үземнең аудиторияны беләм. Когда прямая реклама, это тяжело, а когда нативная и от души, чик-чик-чик-чик. Мәсәлән, мин чыра башладым, теге, мин бит инде ашарга яратам, и миңа әйтәләр, әйдә менә безгә килеп ашап китәләр. Бартерым, теге син әйтәм. Ну ярым әйтәм. Әйе, шуны да күрә башладым. Әйе, ашап китәм хәзер. Күрә бери башладым. Әйе, мин теге как сомелье, реально менә алам, карыйм, короче, ашыйм, реально тәмле. Тәмле икән, мин аны сөйлим сториста, әле акчасын да бирәләр реклама өчен, мин тәмле дим, әйме. Бывает, ашыйсың, ага, что-то не то. Так, монда килегез, менә бу мондай адреста, тегеләй булай, менә шундый әйбер ашадык без дип. То есть уже анда, теге мин даже кайчакта по 5-бальной шкале анда баллар бирәм, әйме, типа монда 4 балл, 5 балл. То есть и шуны күреп, төрле рестораннар уже чакыралар, типа менә безгә килеп китегез, безгә обзор ясагыз дип. То есть и мин обзорны теге 15 секунд түгел, а менә 1 минут 5 сторис була ул, теге чын күңелдән, менә карагыз, монда нәрсә микән, итибар микән, бәк. То есть уже стараюсь полностью бириләргә. Төшерә микән, сыйфатлы булсын. Төшерә микән, теге тиз булмасын. Пускай будет клиент доволен. Менә шаша була. Менә мен сөйләгәндән аңладым, әмма димәк кайбер реклама бирүчеләр әмма сине белмәскә мөмкиннәр. Әйе, алар сине куадыр укыйлар да, куадыр күрәләр дә, о, әйдәр, бу блогерга реклама бирик дип уйлыйлар. Совершенно верно. Миңа калса, аның 70% шулайдыр. Алар мине белмиләр лично. Кем икәнне, алар карыйлар минем аккаунтта. То есть карыйлар, чик-чик-чик, ага, теге сезнең аккаунтыгыз безгә ошады, как раз наш формат, сөйләгез моның турында. То есть алар күбесе, алар русча язалар, алар белмиләр татар телен, алар по-русски пишут. Әйтәм, ой, сәлам, пишите, пожалуйста, по-русски. Әйтәм, окей, то есть СММщики, получается, алар рус телендә, алар даже белмиләр. То есть это, ну, не мои подписчики, не мои. Кешедән күреп, каяндыр карап, укып, менә шулай. Менә синең подписчиклар арасында теге Татарстанга түгел бит инде, төрле регионнарда бар. Әйе. Алар күпме соң татарлар? Алар бик күп. Кайбер чакта мин ярты елга бер шундай опрос ясыйм. Кемнәр йокламый, давайте, тавыш бирә, языгыз комментарийга. Янда
по 500 там по 1000 комментариев Пенза сенің белән, Башкортстан сенің белән. Аннан соң biz жокларга айтабыз, иртә белән уяналар Америкада, Австралиядә, без алар язалар уже, без монда дип. То есть әйбер бөтен дөнья татарлары кушылган. Язалар, карыйлар, мен кайбер чакта даже хәзер мактана алайм инде, даже кемнәр карый? Там министрлар, замминистрлар карый. То есть кайбер чакта карыйсың. Кызыксынар, кайбер чакта карыйсың әйме. Мәсәлән, Сыяның белән дә теге подписчикларга гел җавап бирәм бит мин. Язышасың ул кеше белән. Что-то карыйсың. Он оказывается там руководитель аппарата какой-то большой компании, какой-то компании. А он с тобой общается, ты вообще не знаешь, что он такой крутой человек. Теге, менә мин мәсәлән, ну күп кеше белән аралашам, алар директорлар әйме, но алар со мной общаются как не директор. Я даже не знал, что алар директорлар. Там у них миллиардеры, наверное. Ну не миллиардеры, ну, хотя может миллиардеры. И это так классно. Ты алар белән аралашасың, а потом узнаешь, что он оказывается крутой чел. Думаешь, блин, так приятно с ним общается на простом языке. Алар тоже кеше бит инде. Кеше. И вот это Инстаграм, вот это теге уровеньләрне турайта теге вот, ну, блог минимум не делит, а прям все одинаковые. И это классно. YouTube деп сөйләшкән идем, менә башындаймы? YouTube'да бит органический трафик берәйме? Instagram'даймы, анда бит менә син бер видеоны куйдыңмы? 3 көн узаймы, ул әллә куаска чыгып китәме? Аны син бер кем дә белмидеңме, тапмыйдыңмы? Менә ул теге сине борчымыймы шушы? Шушай бер борчымый. Беләсеңме, есть такие блогеры, там смотрят, там, допустим, белешәсең, там, минем мәсәлән сторисны 10 мең, 15 мең кеше карый, аның сторисы мәсәлән 30 мең карый, сторисларын. Карыйсың посещение страницы, минем мәсәлән бер атна эчендә 83 мең кеше кирип карый битләрне. Я же вижу лайки там с прошлого года, алар посмотрели, лайкнули прошлогодние видео. То есть кеше, ул кешенең мәсәлән там 15 тысяч всего лишь. То есть кешеләр керәләр миңа и начинают смотреть, теге карыйлар. То есть алар керәләр икән битеме. Они все там, ну, карыйлар. То есть яктарып чыгалар. Именно то, что ул артка калды, мине бер дә борчымый. Син хәзер күбрәк видеога игътибар бирәсеңме, яисә фотогамы? Күбрәк, наверное, видеога. Чөнки хәзер видео теге популяр дип. Видеода аннан соң видео аша үзеңнең эмоцияңа биреп булаймы? Фото куям икән, мин зур текст белән язарга тырышам. Зур, берәр тема күтәреп, берәр реклама мул, менә шундый берәр әйбер. А так күбрәк видео, чөнки видео, ну, күңеллерәк инде, кеше аны күбрәк көтә. Кеше яза качан җибәрәсең, качан алга кайтасың, качан ул видеосы төшәсең. Ул дигән, кстати, менә нәрсә сорашмакчым. Гел ул төшәсең неме? Син ул темасы кызыксындырамы? Яисә теге син подписчиклар аны караганга син төшәсеңме? Есть и такой момент, онсы теге яшерин батырын түгел, контент өчен дә кайбер чакта төшәсең. Теге менә кешегә кызык дип әйме, үземә дә кызык. Кайбер чакта менә теге ул гади шул ук видеолар, шул ук бер авыл әйме, шул ук бер мунчага керәм әйме, шулай ук там нәрсәдер эшлим. Вот кешегә ул кызык. Кеше аны караганда, мин үзем бит тоже YouTube'да карыйм, мин тоже бір каналны карыйм, деревенский блокнот әйме. Ул одно и то же делает. Уже бер ел карыйм, мен шул ана тавыклары, казлары әйме, монда ремонт ясый, монда әйбер ясый, шул ук бер кеше, шул ук бер ремонт, шул ук бер сөйләшү. И блин, мин аны ял итеп карыйм. Яки шул кызык инде. Шул кызык, син ял итәсең. Син кызык менә теге ниши микән бу, кая барды микән, нишләде микән, бу моның ише микән дип. Минем дә шул, ну, видимо, шуның белән мин алам, то что кеше караганда ял итә. Кеше теге искә төшерә, о, булай да безнең шулай иде, бездә шулай кайтадыр дип. То есть воспоминания, эмоции, күбрәк шул ял. То есть контент то же самый, но кеше карый ял итер. Нинди киңәшләрме, яисә нинди булса сүзләр әйтә аласың, менә кемнәр менә блог ачып җибәрәсе килә, әйме теге нәкъ менә Instagram'да әйме әле татарча контент белән әйме теге нәрсә игътибар бирсен, менә син бит ничә ел шөгыльләнәсең, әйме барыбер әзме күпме плюслары, минусларын аңлаасыңдыр, әйме теге ошибкаларны ясап теге булгандыр инде синең нәрсә игътибар итсен. Иң беренче башларга кирәк. То есть начать. Күп кеше уйлый, ой, менә минем теге башлыйсы килә. Ул инде 3 ел башлый, тамам башламаган, аны башлыйсы килә, әйме. Иң беренче башларга кирәк. Вот любой нәрсәдән. Мин гел әйтәм инде киңәш, начните с того, что у вас больше всего получается хорошо там. Тегәсезме, чигәсезме, җырлыйсызмы? Төшереп карагыз. Ага, не пошло, икенчене итеп карагыз. То есть бәрелеп карагыз, аннан соң сез аңлыйсыз, сездән нәрсә көтәләр. Мин бит тоже иң беренче теге, сразу менә моны төшерә башладым. Алай түгел.
Мыны куеп барыйм, ага, бу тема күбрәк ошый, ага, маңа күбрәк внимание итәргә кирәк, ага, бу теманы күтәрәм, кешегә кызык түгел ул сорау, ярар, бу тема бүтән кайтмыйбыз. То есть простота и самое главное башларга, то есть не усложнять. Жиңел икән, менә син кебек, штатив куйдың, камера кабыздың, все, материал. А если там свет, камера, мотор, килегес, он ясыз килә инде, ансы просто подороже, но вначале не усложнять. Син беренче татар блогер булып калырга уйлыйсыңмы син инде? Әлбәттә, беренче татар блогер булып калырга тырышам. Әйтәм бит, менә яшь блогерларга да булышам мин, әйме, алар кеше аны күрми, белми, алар миңа язалар. Менә булай тәсе килә, әйтәм, давай булай эшләп кара, булай, то есть мин гел киңәш белән бүлешәм, мин гел статусны бетермәскә тырышам, әйме, беренче татар блогеры теге. Ул статусны миңа кем бирә? Халык. Димәк, халык янында не профаниться, халыкны яратырга кирәк, аларга җавап бирергә кирәк, директка гел. Мин бөтен кешегә җавап бирәм, ул блогерның ярты эше. Син бөтен моны узмыймсың анда җавап биреп? Бөтен вакытың узмыймы? Вакыт уза. Ну, кайбер чакта мин әйтәм бит, специально итә белән торасың җавап бирү өчен дә. Ну, извиняюсь за выражение, бәдрәфкә керәсең, җавап бирәсең. То есть, йоклар алдыннан җавап бирәсең. Ну, җавап бирергә кирәк. Беләсеңме, мин аны ничек күз алдыма китерәм. Мәсәлән, күп кеше җавап бирми бит, нәйме? Миңа язалар, о, син, по-моему, один блогер, который татарский, который отвечает ты. Күп кеше җавап бирми икән блогерлардан. Менә сәлам, мин барам, әйме? Утырып торам, и бер кеше узып бара, мине таныган. О, сәлам, татар малай дейме? Мин аны күрдем дә. И дальше. Бу шуның белән тиң миңа. Ул язды, а мин проигнорил. Шуның белән тиң. Прикинь, ул миңа язды, мин җавап бирмәдем. Икенче көнгә узып бара. Он минем белән исәнләшми. Ул син әйтә, бу козел. Җавап бирмим ди. Козел зажрался. Так что дөнья түгәрәк, җавап бирергә кирәк. Во. Всё. Шушы нотада без туктадыкмы? Туктатабыз. Теге сразу күп итеп информация бирсәң тоже. Бик дөрес, әйе. Һәм инде ахырдан нәрсә дип әйтәсе килә. Подписывайтесь, ставьте лайки, делайте репосты. Шулаймы? Әйе, бик дөрес. Всё. Ярар, давай, пока. Рәхмәт. Бербишне. Рәхмәт.